Сәлам дуслар, минем исемем Фәридә. Һәм минем белән сез татар теле аша инглиз телен өйрәнәчәксез. Һәм бүгенге дәрестә без ашаргалар турында сөйләшербез. Рәхим итеп тыңлагыз. Көндәлек тормышта да кешеләр ашауга бәйле төрле сүзләр һәм сүз тезмәләре ишетә. Әйдәгез кайсы берәүләрен инглиз телендә дә карап үтик. Беренче сүз bite, ягъни тешләргә. Белгәнебезчә, каты ризыкны тешләп ашарга кирәк. Һәм шуңа бәйле кызыклы әйтем дә бар, мәсәлән, grab a bite, капкалап алу. Әгәр дә сез ашыккан булсагыз һәм гаиләң белән яисә дусларың белән берәр кая барып капкалап алырга телисез икән, ул вакытта let's grab a bite дисез. Икенче сүз chew, ягъни чәйнәргә. Бу процесс бик мөһим процесс булып санала ашаганда, шуңа күрә ризыкны ашыкмыйча һәм тулысынча чәйнәргә киңәш итәләр. Инде шул сүзгә бәйле бер мисалда карап үтик. Мәсәлән, don't talk when your mouth is full. You need to chew your food. Ягъни авыз тулы булганда сөйләшмәгез. Ризыкны чәйнәп ашарга кирәк. Киләсе сүз nibble, ягъни чүпләп, чукып ашау, яисә кисәкләп кенә ашау. Әлбәттә, бу сүзгә бәйле тагын бер әйтем бар. Мәсәлән, have a nibble. Әгәр дә кешене кунакка чакырасыз икән һәм аңа ризык тәкъдим иткәндә, have a nibble дип әйтергә мөмкинсез. Ягъни бераз тәмләп кара дигәнне аңлата. Ашарга утырыр алдыннан кешеләр күкрәк чәй кияләр. Бүгенге көндә әлбәттә бик сирәк аны киючеләр, ләкин шулай да күкрәк чәй инглизчә bib дип тәрҗемә ителә. Күп ашагач мин тукландым яисә туйдым дип әйтергә мөмкинсез. Мәсәлән, I'm full, I'm stuffed. Киресенчә, әле ашамаган булсагыз, ул вакытта I'm hungry яисә I'm starving дип әйтергә мөмкинсез. Шуның белән дәрес тәмам, дуслар. Минем белән булганыгыз өчен рәхмәт. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Сау булыгыз.